Исәнмесез? Эфирдә аңлалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Дәүләт автоинспекциясының чираттагы профилактик чарасы узды. 6-дагы 60-та экологик тәрбия бәләкәйдән бирелгәндә табигатькә сакчыл карашлы буын үстереп була. Футболчылар җәй көнедә ял итми. Әлмәт районында встречная полоса профилактик чарасы узды. Ул каршы як полосага чыгып административ хукук бузуларны кисәтүгә юнәлде. 9 көн барган профилактик чараның максаты юл транспорт хәрәкәтләре санын киметү. Беренче гыйнвардан бүгенгәчә Дәүләт автоинспекциясе тарафыннан Әлмәт районында каршы як хәрәкәт полосасына чыгу белән бәйле 473 юл йөрү кагыйдәсен бузу очрагы теркәлгән. В соответствии с правилами дорожного движения Российской Федерации, прежде чем начать обгон, водитель обязан убедиться в том, что полоса движения, на которую он собирается выехать, свободна на достаточно для обгона расстояние, и в процессе обгона он не создаст опасности для движения и помех другим участникам дорожного движения. А в зоне действия дорожного знака обгон запрещен при наличии сплошной линии разметки, а также в конце подъема на опасных поворотах и на других участках с ограниченной видимостью обгоны запрещены. Дәүләт автоинспекциясе юл хәрәкәте кагыйдәләрен төгәл үтәргә чакыра. Кагыйдәләрне бозган өчен төрле җәза каралганын да искәртә. За нарушение данных требований на водителя налагается административный штраф в размере 5000 рублей или лишение права управления транспортных средств на срок от 4 до 6 месяцев. А в случае повторного совершения административного правонарушения влечет лишение права управления транспортными средствами на срок 1 год. Кроме того, при совершении правонарушения лицом подвергнутым административному наказанию и лишенным права управления транспортным средством за данное деяние либо лицом, имеющим судимость за совершение данного деяния, грозит до 3 лет лишения свободы. Юл хәрәкәтендә катнашучы һәркем игътибарлы һәм сак булырга тиеш. Исән имин булыгыз, бигрәк тә каникул чорында балаларны саклагыз. Әлмәттә шорлавыклы буалардагы искә зарланып, социаль челтәрләрдә чыккан шау-шудан соң моның хакта хакимият ияләре күңелсез хәлнең сәбәпләренә һәм нәтиҗәләренә аңлатма биргән иде инде. Районның экология һәм төзекләндерү департаменты директоры Илдар Нәбиуллин тагын бер тапкыр вакыйганың асылын аңлатты. Тулырак Ләйсән Галиева материалында. Шәһәр сулыкларының санитар нормаларга туры килмәү турындагы хәбәрдән соң департамент хезмәткәрләре су үрнәкләрен алып, гаражлар артыннан Болгар урамы буйлап монтажный урамына кадәр яңгыр кыюларын тикшердем. Нәтиҗәдә кыюларның берсендә фекаль массалар булуы ачыклана. Ул колодецны өстен плита белән каплап куйдык, өстенә грунт керттек. Бүтән ул төштән пычракларны канализацияны агыз алмыйлар. Фекаль массаларны агыз учыганагы булып, кагыйдәләрне үтәмәүче һәм калдыкларны эшкәртү һәм чистарту өчен махсус предприятиегә чыгару урынына турыдан-туры яңгыр канализацияләренә ташлаучы шәхси затлар булырга мөмкин. Моннан тыш, эссе һава торышында бактерияләрнең тиз үрчүенә тәэсир итә. Нәтиҗәдә күлдәге балыкларга кислород җитми. Экология һәм төзекләндерү департаменты һәм ГУАТ МУП хезмәткәрләре көймәләрне кулланып, күп санлы үлгән балыкларны җыю буенча оператив чаралар үткәрә. Бүген белгечләр күлдәге суның төсе үзгәрүен, исенең кимүен билгели. Уважаемые жители города Альметьевска, департамент экологии призывает вас бережно относиться к природе. Сами видите, один поступок непорядочного человека привел вот к таким последствиям. Если у кого-то какая-то информация на будущее будет, кто-то видит, что загрязняется природа, просим незамедлительно звонить в департамент экологии. Экология безнең чисталыгы, яшәешебезнең асылы булырга тиеш. Моны Татнефть компаниясе дә яхшы аңлый һәм тиешле чараларын күптән күрә.
Компанияның экологик булуын күп саллы ил һәм дөнья күләм җиңүләр раслый. Биредә максатчан тәрбия эше дә алып барыла. Социаль объекты булып саналган Березка ял лагерында смена дәвамында балалар өчен иң кызыклы, күңелле һәм файдалы дәресләр, лекциялар, квиз уеннар уздырыла. Профильле лагерда алган бу белемнәр балаларга дуслар табарга, фикердәшләр компаниясендә үсәргә һәм рәхәтләнеп шөгыльләнергә ярдәм итә. Теманы Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Бүгенге көннең иң актуаль мәсьәләсе табигатьне саклау, калдыкларны айырып җыю, дөрес эшкәртү. Әлбәттә, табигатькә сак караш кече яшьтән башланырга тиеш. Татнефть компаниясының экологик проект кысаларында быел Березка балалар сәламәтләндерү лагерында җәйге сменалар эко-биологик юнәлеш алган. Һәм ул яшел галимнәр дип атала. Экологик юнәлеш лагерда уза торган гадәти чаралар белән бергә алып барыла. Әлеге программа кысаларында бирегә атнага бер тапкыр биолаборатория белгечләре, шулай ук максатка чыдам үсеш илчеләре, Зеленый щит яшел калкан хәйрия фонды хезмәте балаларга түгәрәк эше форматында дәресләр, биологик һәм экологик чаралар уздыралар. Бүгенге квиз уен алган белемнәргә нигезләнеп йомгаклау чарасы буларак уза. Вижу, что третий отряд ответил, второй отряд ответил, первый отряд тоже ответил. Давайте перейдем к вопросу номер 6. Молодцы, быстро отвечаете. Уен 3 блокка бүленеп, беренче өлештә интеллектуаль сорауларга җавап форматында, икенче өлештә видеокартиналар, мультфильмнар буенча биремнәр үтәлде. Өченче өлештә музыкаль бизәлеш белән барды. Результат ощутим, вы, наверное, вот сами видели, да? Эшебезнең нәтиҗәсе сизелеп тора. Балалар актив, алар катнашалар, күзләре янып тора. Аларның энергиясе каядыр юкка гына түгел, ә файдалы якка китүе бик сөендерә. Сторонние вещи, она пошла в полезную экологию, условно. Җәйге ялның икенче сменасында Березка 1 ял лагерында 7 отрядта 210 бала, һәм Березка 2дә 3 отрядта 80 бала тәрбияләнә. Республиканың төрле төбәкләреннән җыйналган балалар әйтүенчә, биредә искиткеч мөмкинлекләр тудырылган. Һәр көн үзенчәлекле, мавыктыргыч уза. Бүгенге квиз да аларга бик ошаган. Рассказывали нам про природу и как ее надо защищать, цель устойчивого развития. Мне понравилось, сегодня у нас был квиз, мы отвечали на вопросы. Мне здесь очень нравятся разные мероприятия, всегда двигаешься, не дают скучать. Здесь мне нравится все, питание, то, как мы каждый день гуляем. У нас разные мероприятия. Здесь очень круто, много друзей, сама территория лагеря классная, хорошо кормят. Монда тәрбияләнүче балаларның фикерләү дәрәҗәсе, осталыклары күпләрне сокландыра. Балалар ресурсларны күзәтеп торырга һәм сакларга кирәклеген аңлыйлар. Глобаль мәсьәләләр турында уйларга өйрәнәләр. Кызыклы да, мавыктыргыч та һәм файдалы да чара. Мондый очрашулар Азнакай лагерында ял итүче балалар өчен җәй дәвамында уздырылып торачак. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга Бөгелмәдә гаилә парларын хөрмәтләделәр. Гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көненә багышланган бәйрәм чарасында аларга мәхәббәт һәм тугрылык өчен медальләре тапшырылды. Бу гаиләләр шәһәр үсешенә зур өлеш керткәннәр. Коллегалары һәм бөгелмәлеләр арасында танылган һәм абруй казанган кешеләр. Толырак безнең сюжетта. Сәхнәдә Бөгелмәнең иң яхшы гаилә парлары. Аларны гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне уңаеннан хөрмәтлиләр. Ибраһимовлар 42 ел рәсми никахта торалар. Хәмит Минзахит улы һәм Сәрия Ягъфар кызы Бөгелмә районының Иркен авылында туып үскәннәр. Бала чактан дуслар, бер мәктәптә укыганнар, бергә фольклор ансамбльга йөргәннәр. Уллары, кызлары һәм 6 оныклары бар. Алуневлар гаиләсе Ибраһимовлардан бераз кечерәк. Гаиләләре оешуга нибары 26 ел. Аларның гаиләләрендә иң мөһиме мәхәббәт, үзара аңлашу, сабырлык һәм бер-берсенә сакчыл мөнәсәбәт. Иң зур бәхетләре балалары. Аларны Бөгелмә механика заводы коллективы котлады. Гаиләгә Бөгелмәнең мактау билгесен тапшырдылар. Коллектив Богульминского механического завода и союзный комитет хотел поздравить с таким замечательным днем Сергея Лунёва. Мы гордимся тем, что поработали с нашим коллегой. Она является замечательным, прекрасным примером и верности, и служит примером своему коллективу. Поздравляем вас. Бәйрәмдә шулай ук Степанищевлар, Язиковларның, Бурхановларның хезмәт династияләре да котланды. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Спорт яңалыкларына.
Әлмәттә Қозанның Рубин футбол академиясы 2008 елы командасы болып кетті. Стадионда узган иптәшләрчә очрашу һәм аның нәтиҗәләре хакында Рәдифә Нугманова белә. Әлмәт стадионында бара торган бу уен безнең команда өчен иптәшләрчә очрашу булса, Казаннан килгән Рубин командасы өчен ул тренировка. Бүгенге көндә Казан Рубины Мәскәүдә булачак уеннарга әзерләнә. Яшүсмерләр спорт лигасы футболчылар өчен җитди вакыйга. Тиздән Казанның Рубин командасына Мәскәүнең Динамо командасы белән очрашырга туры киләчәк. Җитди уенга, җитди әзерлек өчен футболчылар Әлмәткә килә дә инде. Безнең футболчыларның Казанныкыларга көндәш булырлыклары бар. Наша спортшкола считается в Татаре одной из лучших, не скажем не лучшей, а хорошей. Мы всегда находимся в призовых местах, то есть с нами можно играть. Второй тайм уже 20 минут, 25 минут прошло, счет 2-2, я думаю. По такой жаре неплохая игра, то есть движение, есть атаки, есть контроль мяча. 34 градус эссе футболчыларга уйнамаска сәбәп була алмый ди тренерлар. Алар салкында да, кызуда да тупны төгәл тибә белергә тиеш. Шулай эшләгәндә генә рух ныклыгы һәм чыдамлык арта. Разгоняй быстрее! Есть водопой, как бы, положенное, но ограничений нет. Ну, в Африке там и больше градусов, как сказать, там все равно играет. И в морозы играем, и в жару играем. Для нас нет ограничения. Уен 2-2 исәбе белән тәмамланды. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакытта Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген 100дән артык Әлмәт спортчысы республиканың һәм илнең җыелма командасы составына керә. Шул исәптән Әлмәт көрәшчеләре Россия күләмендә иң көчлеләрдән санала. Соңгы елларда алар бөтен Россия ярышларында даими җиңүләр белән сөендерә. Бу әлбәттә тренерларның осталыгы, спортчыларның тырышлыгы нәтиҗәсе. Калабызда 26 июньнән 7 июльгә кадәр ирекле көрәш буенча Татарстанның җыелма командасы өйрәнү җыеннарын узды. Алар арасында илнең җыелма командасына керүче Әлмәт кызлары да бар. Ә калабызның грек-рим көрәше белән шөгыльләнүче Россия җыелма командасына керүче 3 спортчысы Кабардино-Балкария республикасында өйрәнү җыеннарын уза. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Ганудинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.